Хайырлы иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Халык бийек улын зурлады. Бар җиһанда Габдулла Тукайның 135 еллыгына багышланган чаралар узды. Туган мәктәпкә тугрылык. Буадагы Роальд Сәгъдиев исемендәге мәктәптә күренекле шагыйрь Ринат Харис иҗатына багышланган фәнни-гамәли конференция булды. Бүген Рамазан айының 15-нче көне Татарстанда Рамазан изге гамәлләр айы хәйрия марафоны дәвам итә. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Габдулла Тукайның туган көнендә Орча районы Яңа Кырлай авылындагы музейында иҗат зыялылары белән очрашты. Очрашуда бер төркем иҗат әһелләре үзләрен борчыган сорау тәкъдимнәрен җиткерде. Орчадан хәбәрчеләребез репортажы. Без хәзер Тукайның туган ягы Яңа Кырлай авылында. Биредә мәдәният эшлеклеләре киң җәмәгатьчелек катнашында милли шигърият бәйрәме бара. Тантаналы чара Габдулла Тукай дәүләт әдәби мемориал музей комплексы территориясендә оештырылган. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Орча районы Яңа Кырлайдагы Габдулла Тукай дәүләт әдәби мемориал музей комплексында экспозиция белән танышты. Тукай һәйкәленә чәчәкләр салды. Тукай музей комплексында татар интеллигенциясы белән эшлекле очрашу барышында мөһим темалар күтәрелде. Иркаил Зайдулла Кырлайда президентның иҗат әһелләре белән очрашуда әдәби тәрҗемә үзәген ачу идеясе белән чыгыш ясады. Хәтта Тукайның да мәсәлән көнбатыш телләрендә әле тәрҗемә ителмәгән, иң яхшы шигырьләрен тәрҗемә итеп чыгарырга иде. Тукай гына түгел, безнең классикларда, халык күрсәтелгән классикларда бар һәм хәзерге заман әдәбияты. Аның сүзләренчә, үзәк булса, татар язучыларының әсәрләрен башка телләргә тәрҗемә итү системалы төстә хәл ителәчәк. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов әдәби тәрҗемә үзәген ачу идеясын хуплады. Шагыйрь Зиннур Мансуров туган тел шигыренә багышланган скульптор ансамбль төзү тәкъдиме белән чыгыш ясады. Бу ансамбль кыскача гына аңлатканда булай күзаллана инде. Горизонталь панно, зур панно, ул өчкә бүленгән, уртада туган тел татарча язылган, сол якта русча язылган, уң якта инглизчә язылган. Шунда ук ноталар янында QR-код урнаштырып була. Туристлар кесә телефонына гына яздырып, бу туган тел җырын бөтен дөньяга тарата алалар. Рөстәм Миңнеханов туган тел скульптур композициясына конкурс игълан итү мөһимлеген ассызыклады. Ул әлбәттә әйбер булачак. Конкурс үткәрәбез. Мен бу әйбергә риза. Бәлки нәкъ сөйләгәнчә булыр ул бетерәчәк. Бәлки теге малай артарак булыр, сез әйткән артарак булыр. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов әкият Татар дәүләт курчак театры күбрәк балалар өчен булган тамашаларга өстенлек бирергә тиешлеген әйтте. Театрның амбициялары зур, Аллаһка шөкер, һәм без моны нидер хыял итеп кабул итмибез, без моны план итеп кабул итәбез һәм курчак театрын безнең планыбызда бу республикабызның брендына әйләндерү. Бөек Тукайыбыз тәнкыйть кирәкле шәйдер дип язып калдырган. Татарстан президенты әкият курчак театры бинасын тәртиптә тотмаганга мәдәният министры Ирада Аюпова шелтәдә белдерде. Очрашудан соң туган тел көненә һәм Габдулла Тукайның тууына 135 ел тулуга багышланган шигъри митинг узды. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары, Орча районы. Туган тел көненең тагын бер күркәм традициясе «Мин татарча сөйләшәм» акциясе. Быел да ул Казан шәһәре Бауман урамында йөзләгән яшьләрне җыйды. Акциядә музыкантлар бәйгесенә мәктәп укучылары арасында оештырылган Татар Дозор квест уенына йомгак ясалды. Халыкка хезмәт күрсәтүче, әмма республиканың дәүләт телләрендә мәгълүмат бирмәүче дәүләт оешмаларының антирейтингы билгеләнде. Быелгы акциянең яңалыгы Казан башкарма комитеты белән берлектә Казанның хезмәт күрсәтү өлкәсе хезмәткәрләре өчен татар теле буенча беренче интенсив оештырылды.
Ел сайын 26 апрель бүйік шағиребіз Ғабдулла Тукайның туған күнінде Қозанда шиғрият бәйрәме уза. Шәһәр үзәгенең опера һәм балет театры янындагы Тукай һәйкәле каршына шагыйрьләр, язучылар, галимнәр, яшьләр, Тукай иҗатын сөюче казанлылар, кунаклар җыела. Бу көнне Тукайга багышланган шигырьләр һәм җырлар яңгырый. Шигырь бәйрәменнән хәбәрчебез Фәннүр Хәсәнов язмасы. Бар күңеллелек бүтін дөньяда бір ям бүген. Нәрседән бу? Мин беләм, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. 26 апрель бийек Тукайыбызның туган көне. Халык бәйрәме, шигърият бәйрәме көне. Һәр елны 26 апрель көнне без татар халкының горурлыгы булган бийек шагыйребез Ғабдулла Тукайның туган көнен билгеләп үтәбез. Елның елында бу көнне башкалабыз Казанда Тукай һәйкәле янында, республикабызның барлык районнарында, Рәсәйнең татарлар яшәгән барлык төбәкләрендә дә шигырь бәйрәме үткәрелә. Хәер, Тукайның туган көне үзен шын татар дип санаган, милләтен, телен яраткан һәр кеше өчен зур бәйрәм ул. Тукай безнең өчен пәйгамбер, шигърият пәйгамбәре. Аллага шөкер, әгәр ул Тукай булмаган булса, безнең халыкка аны уйлап табарга кирәк булган булыр иде. Чөнки татар Тукайсыз була алмый. Рух тәхтендә шын таҗлы, үзенең зурлыгын һәм гасырлар тудырган кеше буларак, шагыйрь буларак, үзенең халкысын мәңгелек дигәндә йокыдан уятырга, аны зур үзгәрешләргә, бәхетләргә, мәдәнияткә, алгарышка таба өндәүче булачагын аңлаган шикелле иҗат иткән һәм шул әле бүген дә дәвам итә. Бер әйбер минем күңелемне җылытып тора. Безнең Казан аэропорты бүйек Тукайыбыз хөрмәтенә Ғабдулла Тукай аэропорты дип атала хәзер. Һәм бу шул кадәр күңелле күренеш, шушы Казан аэропортыннан оча торган, дөньяның бөтен почмакларына оча торган самолет Тукайны алып бара дөньяның бөтен почмагына, бөтен җиренә. Шигърият бәйрәменә килүчеләр Тукай һәйкәленә чәчәкләр куйганнан соң бәйрәмнең иң күңелле мизгеле Татарстанның мәдәният һәм сәнгать өлкәсендәге Ғабдулла Тукай исемен йөрткән дәүләт премиясе лауреатын игълан итү. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов имзалаган указның эчтәлеген яңгырату. Шулай итеп, 2021 елда Тукай премиясе бирелде. Факил Миннехамед улы Сафин, Фидания Нургаяз кызы Нуруллина, Григорий Львович Эйдинов. Дөнья күләмендә сибелеп яшәгән 8 миллион татар өчен бу иң мөһим, иң кирәк бәйрәмнәрнең берсе. Әгәр дә үзебез Тукайыбыз белән горурланып, милләтебезне саклап калып, тинебез, dinimiz, guruf гадәтләребез, milli kiyimlərimiz, үзебезнең бәйрәмнәребез өчен җан атып, үзебезнең рухны күтәреп алга барса, без мәңгелек милләт булырбыз. Фәннүр Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Кадрия Мирсияпова, Татарстан яңалыклары. Татарстан журналистлар берлеге президиумы әгъзалары һәм активистлары Казанның яңа татар зиратында Ғабдулла Тукай каберенә чәчәкләр салды. Сүз һәм каләм осталарының бийек шагыйренең туган көнендә каберен зиярат кылуы күркәм гадәткә әйләнде. Тукай ул безнең өчен шагыйрь генә түгел. Ул зур шәхес һәм без һәр вакыт менә балачактан беренче сүзләребезне менә и туган тел, и матур дип башлыйбыз, әткәм-әнкәмнең теле һәм гомер буе Тукайыбызның белән. Шулай ук журналистлар күренекле революционер, публицист Хөсәен Ямашевны искә алдылар. Мәгълүм булганча, ул Оренбургта Урал исемле беренче революцион татар газетасын нәшр итә. 1971 елда республикада журналистларның Хөсәен Ямашев исемендәге премиясе булдырыла. Премиягә лаек булган журналистларның кайберләре публицист һәйкәленә чәчәкләр салды. Хөсәен Ямашев оештырган
оештырган ул башлаган зур эшкә хөрмәт йөзеннән журналистларның эшене бәяләп, аның исемендәге премия бүләк бирү оештырылган журналистлар союзы аша. Һәм безнең тапшырулар без КАМАЗ төзибез дигән циклдан КАМАЗны төзүчеләр, шәһәр төзүчеләр һәм яңа коллективта беренче килеп урнашып эшли башлаган кешеләр турында радио, телевидение тапшырулар шулай зур бәяләнгән иде. 2021 елда Татарстанда шәһәр территорияләрендә пассажир транспортын заманчалаштыру федераль проекты нигезендә 126 җәмәгать транспорты сатып алыначак. Бу эш имин сыйфатлы юллар ил-күләм проекты нигезендә тормышка ашырыла. Казанда күп пассажир сыйдырышлы газ мотор ягулыгында эшли торган 40 автобус алу планлаштырыла. Яңа автобуслар Елга порты, Дәрвишләр торак массивы һәм Можайский урама ферма 2 торак массивы юнәлешләрендә беренче 22 санлы маршрутларда йөрәячәк. Чаллы һәм Түбән Камада күп пассажир сыйдырышлы 68 автобус, Тәбәнәк идәнле 18 трамвай алырга гариза бирелгән. Ил-күләм проект юл транспорт хәрәкәтеннән үлем-китем очракларын киметүне күздә тота. Быел Татарстанда 20 километр юл киртәләре урнаштырыла, 2000 ярым юл билгесе куела. 70-тән артык җәяүлеләр кичүе, яктырткычлар урнаштырыла. Бүген Рамазан айының 15-нче көне Татарстанда Рамазан изге гамәлләр айы хәйрия марафоны дәвам итә. Акция барышында изге айының 10 көне эчендә сәдака рәвешендә авыру балалар ихтыяҗларына 200 мең сум акча җыелган. Алар ашыгыч дәвалауга мохтаҗ булган 3 сабыйга җибәрелгән. Узган елда марафонда 15 авыру баланы дәвалауга акча җыелган иде. Марафонда катнашып, ничек итеп сабыйларга булышып була? Тулырак Диния нәзарәте сайтыннан белергә мөмкин. Апрель Буа шәһәренең Академия Роальд Сәгъдиев исемендәге гомуми белем бирү мәктәбе өчен аеруча җаваплы ай. Ул тулысы белән Россиянең дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның халык шагыйре Ринат Хариска багышлана. Мәктәпнең күркәм традицияләре белән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан танышып кайтты. Әнә шулай зурлап каршыла мәктәп үз укучысы Ринат Харисны. Дөрес, ул укыганда бинасы да башка, мәктәп исеме дә Луначарский хөрмәтенә аталган була. Хәзер исеме үзгәрсә дә җисеме шул ук. Туган җир җылысын бирүче, үсмер еллар истәлеген саклаучы, еллар дәвамында үзенә чакырып, олылап каршы алучы изге йорт. Ул көнне мәктәп ишегалды кайткан кунаклар белән тулды. Монысы да гадәти, чөнки биредә ел саен Ринат Хариска багышланган фәнни-гамәли конференция оештырыла. Кеше кайчан матур була, кеше матур шул вакыт иле өчен, халкы өчен яшәгәндә җан атып. Буа шәһәренең Роальд Сәгъдиев исемендәге мәктәптә Ринат Хариска багышланган "Киләчәге бар милләт без, шәхесләргә бай милләт без" дип аталган 8нче фәнни-гамәли конференция башланып китте. Конференциянең сәнгатьне күрү музеенда башланып китүенең асыл мәгънәсе бар. Ул музей Ринат Харис исемен йөртә. Аңа әлеге мәктәптә эшләгән мөгаллимә, шагыйрә, язучы Гөлнур Айзат нигез салган. Биредә нинди генә шәхесләр булмаган, хәтта Мостай Кәрим дә кайткан. Нәкъ аның алдында Ринат Харис якташларым өчен үз исемемдәге премияне булдырачакмын дип вәгъдә итә һәм әлбәттә сүзендә тора. Ел буе әзерләнеп көтәбез ди мәктәп укучылары. Biz күптән әзерләндек бу конференцияга. Үземнең укытучым белән без әзерләдек проект. Ни генә кичкенә генә булса да әзерләп куйдык. Мин мәсәлән Ринат Харисның иҗатында татарлар бердәмлеге турында сөйләргә теләячәкмен. Ничек ул руслар һәм чуашлар белән бергә тату яшәгән, бергә тату укыганнары турында сөйләмәкче булам инде. Сәламләү чыгышыннан соң рәссам шагыйрь үз музеена картиналарын бүләк итте. Мәктәп директоры Светлана Победимская укучылары ирешкән уңышларны сөйләгәннән соң экология юнәлешендәге тәҗрибәләре белән уртаклашты. Ай буе мәктәп балалары Ринат Хариска атап газета, махсус календар әзерләп бастырган. Якташ шагыйрьнең иҗатын өйрәнгәннәр һәм бик теләп күпләр рәсем бәйгесендә катнашкан.
Әлеге рәсемнәр мәктәпнең актлар залына эленгән. Фәнни-гамәли конференцияның тантаналы ачу өлеше нәкъ шунда үткәрелде. Буа муниципаль районы башлыгы исеменнән башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Наталья Македонская чыгыш ясады һәм котлаунамә тапшырды. Тиздән Ринат Харисның 80 яшьлек юбилее. Әлеге конференция юбилей уңайыннан үткәрелгән чараларның тәүгесе. Дөресен әйткәндә, бу әтинең юбилеена багышланган декада башлана. Чөнки аның үзе туган көне апрельнең ахырында. Безнең өчен бу бик теләгән, көтелгән бәйрәм. Чөнки без әни белән горурланабыз. Аларның якты шәүләсендә озак яшәсе килә. 8-нче тапкыр үткәрелгән Ринат Харисов конференциясендә Буа якташлык җәмгыяте вәкилләре дә ел сайын катнаша. Тәүфик Сагыйтов, Наил Шәмиев, Раил Зияддинов, Ислам Әхмәтҗанов, алар барысы да Буа төбәгеннән чыккан Татарстанның күренекле шәхесләре. Ринат Максимовичның иҗатын мин олы иҗат дияр идем. Менә бүгенге көндә шушы 60лап поэма, шигырьләр, опера, мюзикл, төрле жанрда, жеңіл жанрлар түгел бит, ауыр жанрларда чыгыш ясый безнең якташыбыз. Саклангыч иттереп, Сәхнә түренә чыгып сүз алучыларның һәрберсенә Ринат Харис 3 телдә басылган яңа китабын бүләк итте. Ринат Харис һәр вакыт юлда, һәр яңа шигыры белән туган җиренә, халкына якыная, аларның сихәтен, җан җылысын, олылыгын иҗатында тулырак чагылдыра бара дип язган иде тәнкыйтьче Тәлгать Галиуллин Казан утлары журналында. Конференция кунагы буларак Хәләл җефете Фәүзия белән беренче кайтулары. Шулай ук шигъри остазларын Казан утлары баш мөхәррире Рөстәм Галиуллин, шагыйрь Рифат Сәләх та котлады. Язның җылы сулышыннан җанына паклык ала. Ринат Харисның шигырь поэмаларын күп тапкыр радиодан яңгыраткан Фуат Галимуллин да конференциянең шәрәфле кунагы. Ринат Харисны күп яктан, бар яктан да беләмдер кебек, ләкин кешене әйбәтрәк белү өчен аның туган җиренә килеп кара дип әйтәләр. Менә аның укыган мәктәбендә булу миңа шул кадәр күңелле булды. Бу мәктәпнең киләчәге зур. Гадәттә Ринат Харис исемендәге премия 3 укучыга бирелә. Узган ел чикләүләр булу сәбәпле тапшыра алмагач, быел 6 укучы бүләкләнде. Шуларның икесе академик Раиль Сәгъдиев исемендәге гомуми белем бирү мәктәбе укучылары. Миңа конференция бик ошады. Бу минем әнияти һәм укытучыларның нәтиҗәсе буларак. Мин аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәр елны берилә торган Ринат Харис премиясе тапшырылды. Ул 2005 елдан башлап 3 номинациягә бүлеп бирелә. Укуда иң яхшы, музыкаль сәнгатьтә иң яхшы һәм сынлы сәнгатьтә иң яхшы. Башлангыч чорда Ринат Харис премиясе үзе укыган мәктәп укучыларына гына тапшырылса, хәзер Буа районының башка мәктәпләре укучыларына да бирелә. Яхшы укучым бирделәр. Чөнки мин инде башлангыч класслардан бирле 5 генә укыйм. Һәм бик күп конкурсларда, бәйгеләрдә катнашам. Мин укучым өчен бик шат. Бу безнең уртак җиңүебез. Киләчәктә дә Нәфисәгә бар тик уңышлар телим. Киләчәге бар милләт без, шәхесләргә бай милләт без дип аталган 8-нче республика күләм конференциянең 3-нче өлешендә барлыгы 50-дән артык укучы катнашты. Актив иҗат итүче, шын мәгънәсендә милли шагыйрьләребезнең берсе булган Ринат Харис. Конференция башланган елларда Ринат абый белән Хәләл җефете Лилия апа да жюри буларак бәя биргән булам. Быел укучылар тагын да әйбәтләп әзерләнделәр, чөнки без хаталар өстендә эшлибез, балаларның сүзләрен сөйләп бетергәч без әлбәттә аларны тыңлыйбыз да, киңәшләр бирәбез. Конференция 3 юнәлештә эшләде. Аларның бер төркеме Ринат Харис иҗатында туган телне, илне саклау проблемаларын, икенчеләре Ринат Харис иҗатында халыклар бердәмлеген өйрәнгән.
Үшінші секцияда катнашучылар Ринат Харис шигырьләрен төрле телләрдә сәнгатьле уку бәйгесендә ярышты. Җиңүчеләргә төрле дәрәҗәдәге дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Хәзер эфирда парламент хәбәрләре, алар белән сезне минем коллегам Идел Кыямов таныштыра. Исәрмесез, без алдыбызга куелган бурычларны киңәшләшеп бергә хәл итәчәкбез. Россия президенты Владимир Путин федераль җыенга еллык юлламасында Россия халкына шулай дип белдерде. Президент демографияны яхшырту, гаиләләргә ярдәм итү, хәерчелеккә каршы көрәш буенча йөкләмәләр куйды. Очрашуда сенаторлар, Дәүләт Думасы депутатлары, төбәкләр җитәкчеләре, федерация субъектлары, парламентлары җитәкчеләре катнашты. Манеж залындагы сөйләшү пандемиягә каршы көрәш мәсьәләсеннән башланды. Владимир Путин бер сәгать ярымга якын сузылган чыгышының 10 минуттан артыгын ковидка каршы торган табибларга, волонтерларга, укытучыларга, эшмәкәрләргә рәхмәт әйтүгә багышлады. Ковидны тулысынча җиңү өчен бердәм рәвештә прививка ясатырга өндәде. Здравоохранение должно развиваться на новой платформе. И новая платформа и новые технологии должны дать дополнительный импульс для того, чтобы решались те проблемы, которые всегда сопровождались очереди, отсутствие специалистов. Я имею в виду телемедицину, искусственный интеллект. И вот летом будет посвящен заседание даже этому Государственного совета. Җомга көнне республика парламентарийлары 6-нчы чакырылыш Дәүләт Советының 21-нче утырышына җыелды. Төп мәсьәлә хөкүмәтнең узган елгы эшчәнлеге турындагы хисап. Депутатлар шулай ук гамәлдәге транспорт салымы, мәгариф турындагы республика законнарына төзәтмәләр кертте. Татарстанның икътисади нигезе республикага пандемияның тискәре нәтиҗәләрен киметергә мөмкинлек бирде. Бу хакта утырышта Алексей Песошин белдерде. Премьер-министр хөкүмәтнең узган елгы эш нәтиҗәләре буенча хисап тотты. Сәүдә өлкәсендә шикләүләр, нефть чыгару кимү башка күп кенә факторлар башлангыч планнарга кире йогынты ясады. Республика кичектергесез ихтыяҗлар өчен 2 миллиард ярым сум акча, 17 миллиард ташламалы кредит алды. Федераль ярдәм исемлегенә кермәгән предприятиеләргә республика булышты. Сәнәгать җитештерүе күләме 2 триллион 700 миллиард сумнан артык тәшкил итте. Эшкәртү сәнәгате уртача 2%-ка якын үсеш бирде. Шикләүләргә карамастан, агросәнәгать һәм төзелеш индустриясе уңышлы эшләп килде. Хәтта катлаулы елда да проблемалы 7 йорт төзелеп бетте. Быел проблема тулысынча хәл ителәчәк дип ышандыра Алексей Песошин. В работе остается 13 объектов на 2500 дольщиков. В текущем году планируем проблему обманутых дольщиков полностью закрыть. Уважаемые депутаты, ключевым направлением реализации стратегии Республики Татарстан до 2030 года является агломерационный подход. Агымдагы елга планнарының тагын берсе цифрлаштыру. Ул икътисад үсешенең этәргече булырга тиеш. Республика президентының 44 программасын гамәлгә ашыру дәвам итә. Коронавируска каршы вакцинация темпларын 2 тапкыр арттыру зарур. Республика халкының күмәк иммунитеты формалашсын өчен көненә 10 000 кешегә прививка ясатырга кирәк дип саный Рөстәм Миңниханов. Федеральный бюджет представляет эти вакцины бесплатно. Это, если бы нам надо было покупать, это огромные деньги. Это благодарность нашему федеральному правительству. И то, что вот президент такую задачу страны поставил, значит, огромное количество наших медработников уже за счет нашего республиканского бюджета проводят эту работу. Люди просто должны прийти 2 раза и получить вакцину. Приложение к нему, Алексей Валерьевич, мы сделаем вот те, что прозвучали еще раз, для того, чтобы правительство держало его на контроле. Президент, парламент рәисе, Дәүләт Советы депутатлары Татарстан муниципаль берәмлекләр советының 15 еллыгына багышланган тантанада катнашты. Президент программаларының урыннарда уңышлы гамәлгә ашырылуы билгеләп үтелде. Җирле инфраструктураны яхшырту, авыл җирендә яшәү шартларын яхшыртуда Россия президентының федераль җыенга юлламасы киләчәккә яңа мөмкинлекләр ача. Аларны тормышка ашыруда җирле советлар депутатларының да активлыгын таләп итә. Газлар кергән, авыл җиренә килгән, кешеләр яңа өйләр төзиләр, ялгызлар бар, әбиләр бар, әле кемнәргә газ кереп бетмәгән. Менә аларга уже бушлай газ кертү, ул аларның
гаилә бюджетына бик күп экономия ясак. Чөнки өйгә газ кертү 60-70-80 меңгә төшә. Күп кешедә аның хәле акча юк. Менә бу безнең күптән көтелгән хәбәр иде. Без монарга бик шат. Фәрит Мөхәммәтшин Буада халыклар дуслыгы йортын ачты. Парламентарийлар балалар рәсем ясый республика конкурсы барышында игътибар белән күзәттеләр. Бүгенгә менә шулар. Парламент хәбәрләре белән сезне киләсе атнада таныштырырбыз. Ә бүгенгә сау булыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә шул ук вакытта иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.